Алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Калюшев Рамил Таһир улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Әлфия Расимовна, кызлары Луиза һәм Эльза, әнисе Мушфика Вахитовна, абысы Ринат сеңлесе Гөлнара гаиләсе белән, кайнанасы Зәйтүнә Мусаевна, кайнатасы Расим Алимҗанович та котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан кешебез 1972 елны 1 май көнендә Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында якты дөньяга аваз салган. Мәктәп елларын тәмамлап 1980-1990 елларда Тынычлык өчен колхозында хезмәт юлын башлап җибәрә. 1990-1992 елларда илебез алдында булган хәрби бурычын Мончегорск шәһәрендә намуслы килеш үтәп кайта. Шул ук елны яшь егет Иске Атлаш урта мәктәбендә физкультура укытучысы булып эшли башлый һәм Ульяновск дәүләт педагогия университетында читтән торып белем ала. 1999 елның 4 декабрендә әниебез Әлфия Расимовна белән гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, ике кызларын, Луиза белән Эльзаны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә без Ульяновск дәүләт университетында медицина факультетында белем алабыз. Үз эшен әтиебез тырышып алып бара бүгендә. Спорт белән шөгыльләнергә ярата һәм укучыларында да бу сыйфатны тәрбияли. Эшендә дә зур дәрәҗәләргә ирешә. Аның укучылары һәр вакытта да бәйгеләрдә беренче урыннарны яулап алалар. Без әтиебез белән горурланабыз һәм алардан үрнәк алабыз. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем, йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа котлау булып барып ирешсен. Син булдыклы ир, кызларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туган, дусларың өчен төпле киңәшче. Синең белән генә хәтта кара төндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмәгелдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Кадерле әтиебез, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 50 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Әниебез белән безне кадерләп яратып, сөеп үстердегез. Безнең өчен һәр вакыт янып яшисез. Аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Син безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Әниебез белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак еллар гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Әтиебез, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек-саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Алдагы көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп озын-озак яшә. Котлы булсын әтиебез туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы-хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең гомер күзләрең. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләрең сүнмәсен. Алтын төсеңдәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәвеңне генә телибез. Хөрмәтле Рамил Тагирович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Кадерлебез газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа
айлығына бара әттейбіз тірәк бұлғаныға яқты езі жылы сөзі білән яшауға дәрт беріп тұрғаныға туған күннің ең зор қонағы сен қадірлі біз ғазиз кіші